Bizde metodika, аларда структура. Сингапурларча билим берүү безнең районга да килеп җитте. Сингапур мәктәптә билим берүүнең сыйфаты буенча алга киткән дәүләтләрдән санала. Шуңа да әлеге укуларда куелган максат мәгарифне, билим берүү дәрәҗәсен үстерү. Дәрес барышында парталар кара-каршы куела. Бу укучылар берсен-берсе күрсен өчен махсус эшләнелә. Һәм укучылар исә берничә кешедән торган төркемнәргә бүленә. Шулай укучыларда үз фикерләүне булдыру һәм баһаларны төрле мәсьәләләр шешәргә өйрәтү бурычы тора. Бу методика белән эшләү дәрестә һәр баланы оештыра, катнашырга таләп итә, һәм үз фикерен әйтергә, һәм фикердәшенең фикерен тыңларга өйрәтә. Безнең укучыларыбызга бу методика бик ошар дип уйлыйбыз. Барлык укытуларны Сингапурдан килгән вәкил Нелсон Анг күзәтә. Республикада алар 7. Барысы да төрле зоналарга бүленгән. Нелсон Кама аръягы зонасына билгеләнгән. Аның Татарстанга 9-нчы тапкыр килүе. Сингапур вәкиле Нурлат җирендә үз иткән. The purpose for me to come is to support the great work of the IMASE, the Methodists. Цель моего визита – это помочь нашим методистам реализовать систему сингапурского обучения. But the question is, what do we do in the classroom? How do we help our pupils develop all these skills? И наш вопрос – как помочь ученикам реализовать все эти их умения? And so we are suggesting that we need to increase student-to-student interaction. И мы думаем, что, во-первых, ученики должны повысить уровень своего взаимодействия ученик-ученик на уроке. We need to increase student-to-content interaction. И ученики должны больше взаимодействовать. And so when these two things happen, they will be able to move from being passive learners who are just receiving information towards developing the 21st century skills. И тогда уже они будут не просто слушать и получать готовую информацию, а сами научатся ее добывать в 21 веке. And along the way, we will be using these learning structures to help increase student-to-student interaction as well as to increase student-to-content interaction. И мы в дальнейшем собираемся применять всю эту методику для развития взаимодействия ученик-ученик в будущем на уроках. Әлеге укуларны мәгълүмати методик үзәк методистлары үткәрде. 5 методист моңа кадәр әлеге илнең билим бирү методикасын Казан шәһәрендә өйрәнгән. Сингапурдагы укыту методикасының тагын бер аермасы дәрестә уен элементлары куллануда. Анда фикер алышу, җавап эзләү төрле хәрәкәтләр аша башкарыла. Укыту ул балаларына өйрәтергә ничек үзе аралашырга, ничек үзләренә самостоятельно укырга, ничек кешеләрнең битен кешенең мнениесен үзенә белергә. Сингапурларча билим бирү методикасына шәһәребезнең 9-нчы гимназия, 1-нче, 8-нче һәм Егоркино авылы мәктәпләре укытучылары да төшенәчәк.